Дәүләт Советының депутатлары сайлау тәмамланған уңайыннан бүгін президент Рөстәм Миңнеханов республика халқына мөрәҗәгать белән чыкты. Ул сайлаучылар, комиссия әгъзалары, күзәтүчеләр, җәмәгать тәртибен саклаучыларга ихлас рәхмәтен җиткерә. Хәзер парламент алдында иҗтимагый икътисади үзгәрешләрне законнарга нигезләп уздыру, кешеләрнең иҗтимагый багышлангычларына һәр яклап ярдәм күрсәтү кебек мөһим бурычлар тора ди ул. Уртак тырышлык куеп, республикабызның киләчәктә тагын да үсешенә ирешербез дип ышанам диләр. Үзәк сайлау комиссиясе вәкилләре бүген сайлау нәтиҗәсен беркетмә белән ныгытты. Шул рәвешле партия исемлеге буенча парламентка 2 партия үтә. Бердәм Россиялеләргә 44 мандат, КПРФка 6, ягъни коммунистлар бу юлы 2 мәртәбә күбрәк булачак дигән сүз. Моннан тыш, 1 мандатлы округлардан тагын 3 партия вәкиле узган. Митхат Шохиахметов белдергәнчә, килгән мөрәҗәгатьләрнең һәммәсе аерым каралган. Жалобы, которые были. Гомумән сайлау кампаниясы тыныч һәм уйышкан төстә узды. Участоклар гадәти режимдә эшләде. Килеп чыккан сораулар безнең тарафтан вакытында каралды һәм хәл ителде. Һәммәсенә хукуки бәя бирелде. Сайлау алдына җыелган мөрәҗәгатьләрнең берсе дә игътибарсыз калмаячак. Бу хакта иң күп тавыш җыйган Бердәм Россиянең Татарстандагы бүлеге җитәкчесе Фәрит Мөхәммәшин белдерде. Ул бүген журналистлар белән очрашты һәм сайлауга нәтиҗә ясады. Бердәм Россияләр өчен татарстанлыларның 72%-тан артыгы тавыш бирде. Нәтиҗәдә 100 мандатның 85-е аларга эләгә. Яңарышлар күп. Безнең сайлаучыларның таләпләрен, тәкъдимнәрен искә алып, без партия списогында яшьләрне арттырдык, яңа кешеләрнең саны күбәйде. Һәм бүгенге менә парламентта эшләүче тәҗрибәле депутатларның санын да саклап калдык. Шакырылыш депутатлар арасында яңа йөзләр шактый. Закон чыгаручылар рәтенә авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов, җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Азат Хамаев, Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айрат Зарипов кушыла. Район башлыклары да бар: Хәйтик Спастан Камил Нугаев, Алабугадан Геннадий Емельянов, Яшел Үзәннән Александр Тыгин парламентка күчә. Хәзер партиядә халыктан алган гызурларны анализлый башлыйлар, кайберләре быелгы бюджетка ук кертеләчәк. Хөкүмәт бюджет программа буенча Дәүләт Советына кертергә тиеш ул проектны. Безнең теләк киләсе елгы кайсы берсен менә киңәшләшеп кертеп йөбәргә һәм тормыш